Исәнмесез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бөгелмәдә хастахана ремонтлыйлар. Полиция хезмәткәрләре кыргылдарларны тоткарлаган. Әлмәттә студентлар медицина отряды эшли. Бөгелмәдә капиталь ремонттан соң балалар хастаханәсенең стационары ачылды. Бу мизгелне табиблар, кечкенә пациентлар һәм аларның әти-әниләре түземсезлек белән көттеләр. Учреждение 20 меңнән артык балага хезмәт күрсәтә. Капиталь ремонт сәламәтлек саклау объектларын капиталь ремонтлау республика программасы кысаларында башкарылды. Айгөл Шәрәфиева тулырак сөйләр. Здесь у нас сам снег. Балалар хастаханәсенең стационары кабул итү бүлегеннән башлана. Элек авыру балаларны бина уртасында урнашкан бүлмәдә кабул итә иделәр. Хәзер кабул итү бүлегенә керү җайлаштырылган. Бина эчендә барысы да танымаслык итеп үзгәртелгән. Уңайлы корпуслар һәм палаталар, заманча җиһазлар. Медицина учреждениесе барлык таләпләргә дә җавап бирә. И сейчас мы просто получили тоже современную детскую больницу с современными палатами, с соответствующей санитарно-гигиеническим нормам. Балалар хастаханәсенең стационар бинасында капиталь ремонт 2 ел дәвамында 2 этапта уза. Әле берничә ел элек балалар стационарына күз яшьләрсез карап булмый иде. Моны бөгелмәлеләр дә, бинаны ремонтлаган төзүчеләр дә раслый. Балалар хастаханәсе бинасы 1974 елда төзелгән. Шуннан бирле бер генә ремонтны да күрмәгән. 2022 елда башкарылган капиталь төзекләндерү республика бюджеты хисабына 210 миллион сумга башкарыла. Мында инде бөтенләй белән алыштырган инженер сетларны, фасадларны, түбәсендә, тәрәзәләрен дә ясадык. Яңартылган стационарның тантаналы ачылышында Бөгелмә муниципаль районы башлыгы Ленар Закиров, Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыйхов катнаштылар. Вы все хорошо знаете, что в Республике Татарстан вопросы модернизации инфраструктуры социальных объектов, они всегда решаются на системной основе. Подготовлены соответствующие программы. Стационар базасында 54 тәүлек буена эшли торган бүлмәләр җәелдерелгән. Аның 22се яңа туган балалар патологиясе бүлегендә, 32се педиатрия профиле буенча. Шулай ук 44 койкага исәпләнгән көндезге стационар да бар. 3 катлы бина заманча технологик җиһазлар белән җиһазландырылган. Әлмәт полицейскилары гамәлдәге компьютер комплектларын саткан Краснодар краеннан мошенниклыкта шикләнүчене тоткарлаган. Зыянның гомуми суммасы 28 мең сум тәшкил иткән. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылган. Полиция Әлмәттә яшәүче 20 яшьлек кеше мөрәҗәгать итеп, мошенниклар корбаны булуын хәбәр иткән. Башлангыч мәгълүматлар буенча яшь кеше ноутбук өчен матрица табарга карар кыла. Ул компьютер комплектлау әйберләре һәм гаджетлар сату буенча махсуслашкан сайтларның берсендә хәбәр калдыра. Тиздән аңа сатучы шалтырата. Эшнең нечкәлекләре турында сөйләшкәннән соң Әлмәтле товарның тулы бәясен түләп, трек номерын ала. Күрсәтелгән вакыт эчендә мөрәҗәгать итүче транспорт компаниясе аша товар ала. Посылкада матрица түгел, ә материнская плата була. Сатып алучы ир белән элемтәгә кереп акчаны кире кайтаруны таләп итә. Җинаятьче акча күчергәнне әйтә, тик нәтиҗәдә зыян күрүчегә акча күчерү турында ялган банк чыгымын гына җибәрә. Зыянның гомуми суммасы 28 мең сум тәшкил иткән. Эзләү чаралары барышында Әлмәт полиция хезмәткәрләре ир-атны тоткарлый. Ул Тихорецкида яшәүче 20 яшьлек ир булып чыга. Аның сүзләренә караганда, элек ул сервис үзәгендә эшләгән. Компьютер техникасын яхшы белә һәм алдау юлы белән булса да акча эшләргә булган. Ул шулай ук акчаларның шәхси ихтыяҗларына сарыф ителүендә өсти. Азык-төлек, көнкүреш химиясе һәм шәхси гигиена чаралары сатып алган. Әлеге факт буенча җинаять эше кузгатылган. Тикшерү дәвам итә. Калабызда студентлар медицина отряды эшли башлады. Российские студенческие отряды Бүтән Россия иҗтимагый оешмасының Альмедик җәйге хезмәт проекты или безнең 10 төбәге студентларын берләштерде. Бу көннәрдә яшьләр үзәге алдында проектның тантаналы ачылышы үтте. Татарстан, Чувашия, Башкортстан, Удмуртия, Мордовия, Воронеж, Оренбург, Архангел, Рязань һәм Иркутск өлкәләре җәйге хезмәт проекты 18 студентны берләштерде. Аларның барысы да булачак медицина хезмәткәрләре. Проектта катнашучыларны район башлыгы Тимур Нугуманов сәламләде. Я уверен, что вот эти вот 1,5 месяца они пройдут для вас не просто вот с пользой для учебы. Ышанам, ай ярым сезнең уку өчен дә файдалы булыр, моннан тыш яңа тәэсирләр дә калдырыр. Киләчәктә уку тәмамлап сезне үзебездә яшь белгечләр буларак күрербез дип ышанабыз. Видеть вас у нас здесь в городе уже как молодых специалистов.
Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Ринат Шакиров үз чиратында егет кызларның медицина учреждениеләренә ярдәм итүне сайлап, Татарстан әлмәт үсешенә зур өлеш кертүләрен билгеләп үтте. Россия студентлар отрядлары Альмедик проекты 2 грант конкурсында җиңүче булып тора. Бу Татарстан Яшьләр министрлыгы оештырган республика һәм Татнефть хәйрия фонды грантлары бәйгесе. Проектта катнашучылар Нефть институтының кампусы территориясендә яшәячәк. Для компании «Татнефть» здравоохранение является одним из приоритетных направлений. Татнефть компаниясе өчен сәламәтлек саклау өстенлекле юнәлешләрнең берсе булып тора һәм кадрларга ярдәм итү әһәмиятле өлеш. Узган елдан бирле без студентлар отрядлары һәм медицина отрядлары белән актив хезмәттәшлек итәбез. И со студенческими трудовыми отрядами, именно с медицинскими отрядами. Проектта катнашучылар шәһәрнең дәвалау оешмаларында, Әлмәтнең район үзәк хастаханәсендә, перинаталь үзәкле балалар шәһәр хастаханәсендә, 3 номерлы сырхауханәдә ярдәм күрсәтәчәкләр. Студентлар урта һәм кече медицина персоналы сыйфатында эшләячәк. Шул рәвешле җәйге чорда хезмәткәрләрнең отпусклары булган медучреждениеләргә ярдәм итәчәкләр. Димәк, проектта катнашучылар рәсми рәвештә эшкә урнаштырылачак һәм хезмәт хакы алачак. Башка темаларга, менә инде 15 ел Ширмешәндә туган якны өйрәнү музее эшләп килә. Бу учреждение район территориясендә табылган күп кенә тарихи экспонатларны, күренекле якташларыбызның эшләрен һәм башкаларны саклый. Анда безнең иҗат төркеме дә булып кайтты. Рәдифә Ногманова дәвам итә. Бүген Ширмешән районы үзәге булган Ширмешән авылына 1732 елда нигез салына. Шуннан бирле ул күп санлы үзгәртүләр бәрабәренә үсә, зурая һәм камилләшә. Районның барлык тарихы биредәге Төбәкне өйрәнү музеена тупланган. Сәлимҗан Гамиров Төбәкне өйрәнү музеенда рәссам булып эшләгән. 3нче дистә ел дәвам иткән хезмәт нәтиҗәсе булып күп санлы авыл күренешләре тора. Аларның барысында агач миниатюрада булдырган ул. Сызбаларында бик салучы, аларны даже макеты саклансын дип инде теге элекеге инструментларны арбаниләрне дә шунда калдырма керебезендә истәлек ни булып кемгәдер бит инде әзрәк балаларны рәтәбез шунда кулларына ни агач белән эшләргә рәсәк кулларына инструмент тотарга рәсемнәр дип шул инде әкрен генә шунда конышабыз. Сәлимҗан аганың эшләрен күп санлы республика халык бәйрәмнәрендә һәм фестивальләрдә дә күрергә мөмкин. Ширмешән музеена килүчеләр агач эшкәртү остасыннан мастер-класста да катнаша ала. Үз осталары белән дан тоткан Ширмешән халкының эшләре бихисап биредә. Татарстан Республикасы Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Әхсән Фатхетдинов эшләре белән беррәттән Иске Кади авылы бөек Ватан сугышы ветераны Галимҗан Хәмидуллинның кул эшләре дә тиң дәрәҗәдә урын алган. Күп кенә казыклы әйберләр арасында танылган Ширмешән ныгытмасының макеты да бар. Концепция музея историко-краеведческого – это концепция знаменитого краеведа Николая Сергеевича Фролова. Музей концепциясын тарихчы Николай Фролов белән бергәләп булдырдык. Данлыклы Ширмешән ныгытмасы макетын ясау өчен Андрей Маляковны чакырдык. Ул аны төгәл масштабта ясап бирде. Пригласили Андрея Малякова, который и создал вот этот макет. Он с точностью выверен. Ширмешән крепостенә 1741 елда Кама аряган ныгытылган линиясенең бер өлеше буларак нигез салына. 220 км озынлыкта саклау линиясе үзе Россия империясе чиге буларак бүгенге Самар өлкәсе авылыннан Минзәлегә кадәр дәвам итеп төзелгән. Бу ныгытма гарнизоны Ногай һәм Калмык башкорт һөҗүмнәрен чагылдырырга тиеш булган. В 1730-х годах это место посещает граф Панин, который замечательно... 1730 елда бирегә граф Панин килә. Ул хәрби ныгытмалар буенча оста була һәм нәкъ менә Ширмешән ныгытмасына да урынны ул сайлый. Ул төбәкнең иң биек нуктасына урнашкан. Черемшанская крепость располагается на таком высоком обзоре. Музейда берничә даими экспозиция эшле, биредә 100 еллык пионер оешмасы тарихы белән дә, талантлы ширмешәннәр тормышы белән дә танышырга мөмкин. Музей фонды 3500 экспонатны берләштерә. Сүз уңайыннан ут күршеләребез булган Ширмешән районында башка күп төрле кызыклы урыннарны күрергә була. Биредәге һәр авыл, һәр торак пунктның үзенчәлеге бар. Ширмешән районы Әмир авылы чишмәләренең бер үзенчәлеге бар. Алар барысы да кую рәвешендә ясалган. Заманында нефтьчеләр тарафыннан төзекләндергән чишмәне бүген авыл кешеләре үзләре карап, тәрбияләп тора. Олашык шишмәсе Әмир авылы уртасында урнашкан. Авыл район үзәгенә илтә торган юл өстендә урнашкач, биредә эсседә туктап су эчүче юлаучылар еш була. Үз кунакчылыгы белән аерылып торган авыл халкы шуңа да тәртиптә тота су буйларын. Бу шишмә Тонсык шишмәсе. Анысының суы башкача тәмле, урынына аерата ямьле диләр биредә. Авыл бәйрәменә килеп төшкән Бәдретдиновлар гаиләсе дә шишмә ышыгына ял итәргә туктаган. Шундый матур, дөнья киң, искиткеч матур, безгә бик ошый. Миңа да шулай ошый. Мин кушылам хатыныма. Бунычкы белә бергә менә җыйнау ял итәбез. От души. Туган якларын сагынып кайткан авылдашлар да Тонсык шишмәсе суын эчеп калырга ашыга.
Бала вакытта менә шунда киләдер идек. Яңгыр теләргә яңгыр булмыйча торса әзрәк. Бөтен авыл халкы җыелып, яңгыр теләргә әбиләр, якын тирә авыллардан киләләр, елашманнар, төймәтләр бөтенсе җыелып, су сибешә идек бер-беребезгә. Яңгыр телик ботка пешерәләр иде, тәмин иттереп, әле ул ботканың тәмнәре һаман да авызыбызда әле тора. Апалы сеңелле Хәсәновлар да туган авылларына ел сайын кайта. Кайткан сайын ишәя барган гаилә туган як суының ямен, тәмен балалары һәм оныкларына да күрсәтеп калырга тырыша. Ширмешан районы Әмир авылын килеп күрергә теләүчеләр күрше Лашман авылына да керми калмасыннар. Биредә җирле ипи пешерү цехын күреп, кайнар икмәктән авыз итәргә була. Атна тиз үтеп китте. Алда яллар гадәттәгечә әлмәтләргә аны онытылмаслык һәм уңайлы итеп үткәрү өчен киң программа тәкъдим ителә. Шимбә көнне 16 июльдә шәһәрнең мәдәни мөхите проекты кысаларында 7 нокта эшләячәк. Аларның барысында да җирле һәм читтән килгән артистларны тыңларга мөмкин булачак. Шулай ук бу көнне Каракүз фестивале кысаларында 4 нокта эшләячәк. Каракүз скверында мастер-класслар, семинарлар, ярминкә мәйданчыгы, төрки колоритлы фуд-корт узачак. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә шулай ук мастер-класслар, Сережа спектакле һәм китап корнеры узачак. Каракүз скверында этник фольк концерты тыңларга мөмкин булачак. Агни скверында китап клубы һәм рәсем сәнгате буенча мастер-класслар эшләячәк. Сәгать 4-тә драма театрынан урам актерларының карнавал йөреше башлана. Ул Буалар каскады паркында аларның чыгышы белән тамамланачак. Якшәмбе көнне бөтен Россиядән килгән урам театрлары артистлары Буалар каскады паркында спектакльләр күрсәтәчәк. Әлмәт иҗтимагый үзәгендә актерлык осталыгы буенча мастер-класс, Тимур Бикмәмметов куелышында кино күрсәтү булачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Оля Берамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.